Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатова кайбер темалар турында. Рәсемнәр һәм язулар 47-27 йортының бір подъезды вандаллар кулыннан зыян күргән. Моның сәбәбе нидә? Яңа бина заманча җиһазлары 71-нче микрорайонда фельдшер-акушерлык пункт эшли башлады. Шолда 5 катлы йортның бір подъезды вандаллар кулыннан зыян күргән. Моннан тыш бирдә еш кына яшьләр җыела. Алар спиртлы эчемлекләр эчә һәм шау-шу куптаралар дип зорлана 47-27 йортында яшәүчеләр. Аларның подъездына үтеп керү бик җайлы, запас ишекләре һәр чак ачык. Бу урынга безнең төшерү төркеме дә барды. Рәсемнәр һәм әдәпсез язулар. Вандаллар бөтен подъездны диярлек сызгалап, буяп, язып бетергәннәр. Тик бу аларга аз кебек тоелган. Төннәрен алар эчә, тәмәке тарта, тирә-юньдә күргәннәрнең барысында җимерә, дип зарлана 47-27 йортында яшәүче Нина Ивановна. Здесь остановка, подъезд проходной. Тут бичи, алкоголики, молодежь, наркоманы. Здесь вас постоянно эти как... спичцы. Я как-то давно просила эти участковому, чтобы он иногда заглядывала, кому-то надо, кому не надо. Йортта яшәүчеләр мондый кунакларның язуларын һәм пычракларын юудан арыган. Алар бу проблеманы ничек хәл итәргә дә белмиләр. Они собираются здесь и все. А кто здесь больше? Молодежь такая собирается. Если проходной закроешь, то уже обходить далеко приходится. Сюда переехала с другого комплекса. Случайно. Не подумала. Я когда заселилась 6 назад, тут все чисто было. Меня лет 5, наверное, на двери не писали. А поглядите, год уже. Только стирован, жидкость стоит. Опять все напишут. Даже вон до туда уже все написали. Биредә яшәүчеләр ишекне ябуларын сорый, ләкин идарәче компанияда моны эшли алмауларын белдерделәр. Әлеге ишек запас янгын чыгу юлы булып тора, әмма проблеманы хәл итү варианты бар. Можно будет с двух сторон, со стороны проспекта и со стороны двора, попробовать установить домофоны только при наличии протокола общего собрания собственников помещения МКД. Нужно 67% от общей площади дома. Коммуналь хезмәткәрләр билгеләп үткәнчә, биредә яшәүчеләр гомум йорт җыелышын үткәрергә һәм тавыш бирүне оештырырга тиеш. Яңалыкны кабул итүгә күпчелек тавыш бирелгән очракта проблема хәл ителәчәк. Айзилә Шәймөхәммәтова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Йоршолда каршы тарту дәвам итә, махсус техника көчәйтелгән режимда тәүлек буе эшли. Ләкин бу ритмда да коммуналь хезмәтләр һәм юлчылар барысында сыйфатлы башкара алмыйлар. Ни өчен? Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Тагын бер комплекс кар бугауларыннан азат ителде. Бүген юлчылар һәм Үзәк район администрациясе хезмәткәрләре 12-нче микрорайонда хезмәт куйдылар. Трактор йөртүчесе Роман Романовский сүзләренә караганда, бер йорт тирәсен чистарту өчен 3-4 сәгать вакыт кирәк. Сами видите, не убирают, приходится уж как бы проходить как есть. Если вы будете убирать машину, уборка будет проходить легче и дворы будут чище. Шул ук вакытта юлчылар расланганча автомобиль хуҗаларын алдан ук кар чистарту эшләре турында кисәтәләр. Махсус техникага комачауламаска кушалар, ләкин кайбер машина йөртүчеләр үтенечләрне сонга сукмыйлар. Ул вакытта район администрацияләре хезмәткәрләре кушыла. Звоним, пробиваем через ГАИ, через ГИБДД пробиваем номера, телефоны. Кто-то оставляет номера телефонов под стеклом. Разными способами находим. Просто по соседям прозваниваем, спрашиваем, чья это машина. Разными способами, но получается убирать. Но все равно вот какая-нибудь одна машина останется. Махсус техникадан тыш территориядә ишек алларын җыештыручылар да эшли. Кадрлар кытлыгы сизелсә дә, бу эшләрнең сыйфатына тәэсир итми ди коммуналчылар. Кар күп булганга, алар бөтен гаилә белән кар чистартырга чыга. Системный контроль идет, не случайно. Вот руководство района, руководство города, мы это ощущаем. Это оперативно очень, да. Это тоже как бы взбадривает нас, помогает решать эти вопросы, да. Поэтому вот работа практически кипит каждый день. Хотя такого снегопада нет. Вот на этой территории у нас с техникой сегодня уже работаем 3-й раз. Юлчыларны һәм коммуналь хезмәткәрләрне бер нәрсә сөендерә. Бу кышта явым-төшем күп түгел. Шуңа күрә кар белән көрәшү җиңелрәк булачак. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар.
Шолның 80-нен ортық ишік алды өзгерішек. Олар біздің ишік алды республика программысына ләткен объектларының көбісі Комсомол районында орнашқан. Автоқолада тағын нендей өзгерішлер болашақ. Бұл турыда алдағы минутларда сөйлербіз. Шолда 2 зур мәктәп барлыққа келешек. Олардың һәр бірсі 1500-1 оқушыға есепләнгән мәгариф учреждениеләре Орловка қырында 34-нче комплекста һәм Притяжение микрорайонында төзеләчәк. Олар ағымдағы елның 1 сентябрына кадәр ачылырга тиеш. Шолы мэры Нөл Мәхдиев хәзер үк кадрлар мәсьәләсен хәл итәргә чакырды. В этом году у нас урожайный год. Мы ежегодно строили каждый год по школе, правда 1 год. Из этого графика выбились, 2 школы построили. Но вот в этом году тоже урожайный год. Сразу 2 школы, 2 самые крупные школы. На 1501 ученическое место будет введено в эксплуатацию. У меня никаких сомнений нет по строителям. Объект должен быть сдан в августе, учитывая, что 1 сентября детишки придут в школу. Бұл соңғы елларда Шолда төзелгән 8-нче һәм 9-нче мәктәп булачак. Һәр белем бирү учреждениесе 2 миллиард 700 миллион сумга төшәчәк. Шулай ук автоқолада бер балалар бакчасына күбрәк булачак. Планируется строительство детского сада в 69-м микрорайоне на 340 мест. По программе Министерства просвещения Российской Федерации планируется капитальный ремонт 7 школ города на общую сумму 950 миллионов рублей. Моннан тыш 7 белем бирү учреждениесендә азык-төлек блокларына капиталь ремонт ясалачак. 11-нче Олимпия резервы спорт мәктәбе дә яңартылыр дип көтелә. ГЭС бистәсендә мини-футбол өчен майданчык төзеләчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 71-нче микрорайонда яңа Залесный фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Медицина учреждениесе республиканың сәламәтлек саклауда беренчел звеносын һәм сәламәтлек саклау милли проектын модернизациялау программасы кысаларында төзелде. ФАПны төзү һәм җиһазландыру якынча 8 миллион сумга төшкән. Толырак алдагы материалда. 71-нче микрорайондагы фельдшер-акушерлык пунктын түземсезлек белән көттеләр. Сары һәм кызгылт сары төстәге бинаны ерактан ук күрергә мөмкин. Хәзер җирле халыкка шәһәр шифаханәләренә барырга кирәкми. Аларга табибка кадәр ярдәмне фельдшер күрсәтәчәк. Было желание, нам нужно. Этот вопрос мы ставили неоднократно. В конце концов, нас услышали, и вот появилось. Мы все очень рады. ФАПның майданы 84 квадрат метрны тәшкил итә. Бина барлык заманча таләпләргә җавап бирә. Монда пациентларны кабул итү өчен иркен бүлмә, процедуралар бүлмәсе, прививка ясау кабинеты, көтү, медицина персоналы өчен бүлмәләр бар. Әмма иң мөһиме, ФАП заманча җиһазлар белән җиһазландырылган. Здесь будут оказываться доврачебная помощь. При необходимости я буду выезжать к пациенту на дом. Численность прикрепленного обслуживаемого населения взрослого здесь 1400 человек. Помощь могут получить жители 71-го микрорайона и близлежащих территорий. Фельдшер ашыгыч ярдәм дә күрсәтәчәк, бирдә заманча ЭКГ аппараты да бар. Шулай ук ул прививка ясарга яки табиб кушкан уколларны ясарга мөмкин. ФАП эш көннәрендә 8-дән 16 сәгатькә кадәр, шимбә көнне 8-дән 12-гә кадәр эшләячәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Требуются водители категории С. Зарплата от 60 тысяч рублей. 6-дневный рабочий график. Бесплатный завтрак и лаунч-бокс в дорогу. Иногородним сотрудникам предоставляется жилье. Телефон 8 919 626 30 70.